Кошману бәйрәмендә православие динендәгеләр һава торышының нинди булуына карамастан сулык бәкеләрдә кыйнып калырга тырыша. Быел исә көчле кар, буран булу сәбәпле чумылдыру өчен бер генә урын булдырыла. Бу Иске Зәйнә әйләнеп узгы юлындагы изге чишмә. Биредә олы бәйрәм йолаларын үтәү өчен барлык шартларда тудырылган. Для нас прежде всего это освящение, прибыть в храм, помолиться и забрать эти святые воды, которые освящаются в храмах. А купание лишь традиции. И в связи с погодными условиями, которые сейчас складываются, это метель, поэтому у нас будет только организовано совместно с администрацией, где будет проведена безопасность отношение к населению. Гадәттән тыш хәлләр хезмәте медицина хезмәткәрләренең кизү торуы күздә тотыла. Әлбәттә, суны изгеләндерү һәм башка тиешле йолаларны үтәү өчен дин әһелләре киләчәк. 18 гыйнвардан 19 гыйнварга каршы төндә барлык ширкәүләрдә дә кошману уңаеннан гыйбадәтләр үтә. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.